Татарстан Республикасында 430-дан артык төрдә умырткалы һәм 100-гә якын умырткасыз хайван билгеле. Хайваннар дөньясы ике зур төргә бүленә: кыргый һәм йорт хайваннары. Татарстан урманнары күпләгән хайваннарның яшәү урыны булып тора. Аларда куян, тиен, бүре, төлке, керпе, пошилар яши. Сирәк кенә аю, селәүсән, сусар, ас очрый. Төньяк көнчыгыштан Татарстан урманнарына Себер кизәне һәм Борындык үтеп керә. Урманнарда суда йөзә торган имезүчеләр, кама, чәшке, су күсесе дә бар. Әмма Урта Идел буе далаларында кушаякны, байбак, үр куяны, дала кизәнен очратырга мөмкин. Безнең туган җиребездә тырыш һәм эшчән халык яши. Авыл кешеләре тавык, үрдәк, каз, күркә кебек йорт кошларын үрчетәләр. Сыер, сарык, кәҗә, ат тоталар.